Hayırlı gün, isənimizsiz, hürmetli kollegalar. Bugün Tatar Inform matbuat üzerinde biz Ku rock spektakline bağışlanған matbuat konferensiyası ötkərəbіз. Bizning qonaqlar Ilshad Saitov, әлгі spektaklінің идея авторы һәм режиссеры, Рамис Нәжмиев, режиссер ярдәмчесе, театраль фотограф, Әскәр Юнусов, композитор, Гауга төркеме солисты һәм Йолдыз Миңнуллина Калиб яңа буын җыены вәкиле, шагыйрә. Хәерле көн, исәнмесез, хөрмәтле кунаклар. Һәм беренче сорау Илшат сиңа булыр. Бу спектакльнең идеясы турында ишетәсе килә безнең. Менә татар дөньясына рок спектакль дигән яңа күренеш кирип бара. Нәрсә бу? Аның идеясы ничек туды? Ни өчен ул рок спектакль? Менә шул хакта. Кирип барган әле пока белмибез, бәлки шулай тәмамланыр да. Белмим, әле кашан шундый фикер бар музыкаль нәрсәләр ясарга. Үземнең музыкаль сәләт булмагач, башка кешеләр ясарга кирәк бит инде. Шуңа бер 10 еллап элек Алия Сабировага тәкъдим иткәнем, ул вакытта шулай калды. Аннан соң бер 2 ел элек тагын бер кешегә тәкъдим иткәнем. Бу юлы ничектер менә Әскәр хуплады да, шулай бергә эшкә тотындык. Без ни белән тәргиш барак мин әйткәнем инде ни Иван Верепаевның Сахар дигән рок-шоу бар иде. Мин аны карагач форматның нинди булырга кирәк икәнен аңладым дип әйтеп була. Ул гади инде форматы, ләкин ни жанлы буларак күргәч, бик минем баштагы бөтен әйберләр ничектер урнашты үзенә, татардагы теге тәртип дигән әйбер оешты. Һәм ул ничегрәк күз алдына, менә берничек тә күз алдына китереп булмый әлегә, ул нинди булачагын. Ул җырлы спектакльме, мюзикл рәвешендәме ул? Аның форматы гади инде. Төп Гади нәрсә, ничек ул гади? Менә 3 ни бар? Ингредиент, берсе текст, монолог, берсе көй, музыка һәм берсе җыр. Алар төрле нидә? Мөнәсәбәттә дигән заман я текст аерым да була, көй белән бергә текст укылганда көй башланып, аннан соң җыр яңгырый ала, яисә җыр яңгырап, аннан соң текст укыла, яисә җыр яңгырамаска да мөмкин. Шундый менә ни 3 әйбердән тора инде. Сәхнәдә артистлар бармы? Артистлар дип әйтеп булмый, чөнки бу теге классик театр булмаса да, яңа драмада да артистлар дип атала инде кешеләр. Шуңа ни Нурбек, Гүзәл Сабирова һәм мин дә бер эпизодны укырга тырышырмын. Менә бу команда, 4 кешедән торган команда ничек тупланды? Бер-берегезгә сөйләдегезме сез бу идеяны? Һәм бер-берегезне сез ничек аңладыгыз? Чөнки әле менә без монда журналистлар команданың идеясына төшенә алмыйча утырабыз. Сез бер-берегезне ничек төшендердегез? Йолдыз, бәлки сез әйтерсез. Белмим, төшенеп беттем икән идеяга. Мин Илшат җибәрде текстларны һәм мин шуннан инде үземчә фаразладым нәрсә турында бу спектакль. Һәм миңа шулай тоелды, менә Калипның ничектер шулай килеп чыга. Спектакльләр уйлану рәвешендә, уйлануга этәрә торган әйберләрне без бергәләп залда уйланырга тырышабыз. Киләчәк турында, киләчәкне фаразлыйбыз, төрле өлкәдә ул ничек булырга мөмкин. Һәм менә Илшатның бу әсәре дә ул шулай ук, әйтик, мәсәлән, сезгә сорау. Менә бер тагаракта алма тора ди, алмалар су белән су эченә салынган. Аның янында тагын бер кәрҗин йомырка тора ди, һәм бер капчык шикәр тора ди. Нәрсә килеп чыгачак булардан? Мәсәлән. Нинди фаразлар бар сезнең? Гөлнур, нинди фаразың бар синең? Рузилә. Алма бәлеше, әйе, тагын. Шарлотка тагын. Он юк бит. Кайнатма тагын. Пудинг. Пудинг бәлки. Бәлки анда бизе һәм кипкән алма бит. Һәм төрлечә булырга мөмкин. Бәлки алар ширеп бетәр анда һәм бер нәрсә дә килеп чыкмас. Һәм безнең бүгенге көнебез дә ул шулай ук безнең ниндидер элементлар бар. Анда тарихтан килгән ниндидер әйтик
яраларыбыз, күренешләребез бар. Бүгенге көндә ниндидер күренешләр бар. Һәм без шулардан җыеп күз алырга тырышабыз. Менә бу әйберләрдән нәрсә килеп чыгачак? Алма бәлеше монда, биземе яисә булар бөтенесе дә чиреп бетәчәкме? Һәм миңа калса Илшатның менә бу спектакле ул нәкъ шундый фаразлау, ул фаразлап карый. Киләчәктә нәрсә булачак. Шушы бүгенге көндә дөнья күләмендә фаразланган киләчәктә татарның урыны кайда? Шундый гаибе. Демәк, спектакль милләт турында. Шулай Минем килеп өчен чыга. әйе. Милләт турында дип әйтеп булмый инде. Чөнки мин теге милләтне күз аламадым текстлар язганда, гомумән милләтне. Ләкин айрым кешеләр, милләт татар милләтендәге айрым кешеләр бәлки буын дип әйтеп була, бәлки янда ниндидер менталитет типындагы кешеләрнең язмышы дип әйтеп була инде. Ләкин спектакль әле без менә бу Йолдыз биргән күз аламадан тагын да икенче нинде деривативында чыгара алабыз. Спектакльдә шулайрак, анда бәлки 2-3 төрле мәгънә чыгала. Шуңа күрә теләгән кеше менюдагы сыман бу шикәр алмалардан үзе ниндидер ни ясый ала дигән сыман, заказ ясый ала үзенең өчен. Теге сорауга кайтып та әйтим, мин бу фикер форматны күргәч, мин ниндидер бар инде, ни сюжет дип әйтеп булмый, ләкин ниндидер бер фикер, бу форматны аңлагач, мин шул кич әскәргә шалтыраттым. Әйтәм, әйдә бәлки бер җыр ясыйк, яисә спектакль. Менә спектакль шулай була. Әскәр әйтте, әйдә спектакль ясыйбыз. Шулай итеп башланды, аннан соң бәлки 1-2 көн узганнан соң мин Рәмискә шалтыраттым. Шулай итеп ниттек, ничектер ниндидер айрым ни булмады. Бер-беребез белән таныш булгач, ничектер нәрсә, һәркем нәрсә белән шөгыльләнүен белгәч, монда вообще-то мин ят кеше дигән сыман нигә спектакльләргә. Әскәр, менә сез бу идеяны Илшат сезгә шалтыраткач, идеяны ничек дип аңладыгыз һәм нәрсә тәкъдим иттегез? Спектакльдә сезнең музыка кулланылачак. Аңлам шылтыратканнан соң аңлап бетмәсәм дә, ул видео ссылкасын җибәрде. Без карап алдык. Мин инде җавапны караганча әйттем. Илшат, әйдә эшлибез, миңа бик кызык син белән эшләргә дидем. Чөнки бу бит алга адым. Ниндидер яңалык безгә дә, Илшатка да бөтенләй казан өчен. Демәк, сез бер-берегезне менә сүз дәрәҗәсендә түгел, аңң дәрәҗәсендә аңлагансыз һәм шуның белән берләшкәнсез дип аңлыйм. Мин дөресме? Менә мин сүзне яратам, аны Көнбатышта да, Төркиядә кулланалар. Химия туры килә диләр бит. Менә безнең өчен реакция барлыкка килде. Шундай телепатически 800 километр аша мин вакытта Мәскәүдә идем. Башында шулай, мин индер әйтмим, метафора ясам, шулай ни. Аннан соң без бер китапка бик озак сөйләшеп тә, ниттек әскәр белән телефондан шулай ничектер ни булды инде. Тормышка аша алуын аңладык һәм үзебезгә кызык. Бу беренче чиратта. Без ниндидер аудитория өчен дип ясамыйбыз, анда татар милләте өчен бик нык кайгырабыз дип ясамыйбыз. Мин өчен әйтәм, безгә үзебезгә кызык һәм минемчә безнең идеяларны уртаклашкан, безнең ничектер менә дөнья күзаллау белән үзенең индер фәлсәфи торышы туры килгән кешеләргә дә кызык булыр. Ну, андый кешеләр бәлки 200 кеше барды татар дөньясында. Бәлки күбрәктер, но мин бик күп дип уйламыйм. Демәк, 11 май көнне без Камал театрына җыелабыз шушы спектакльне карарга. Хәзер сорау, Рәмис, сезгә менә кичә генә дә безнең бәхәс чыкты. Мин бу спектакльне иң баштан ук нишләптер атамасын ку дип әйтә торган булганмын. Ку дип, аббревиатура буларак. Кичә миңа коллегаларым инде шелтә белдерде. Ку дигән фигыль бар татарда, нишләп син аны ку дип әйтәсең дип. Кума, нәрсә аңлата бу? Сәмесез. Мин бик менә хәзер тыңлап утырдым коллегаларны.
Уйлап ничек Микрофонга мөмкин. ничек җавап әйтергә кызык иттереп һәм ничек үз фикерләремне кешегә барып җитерлек булырмы дип уйладым и менә вот кызганычка каршы татар телендә мин әйтә алмыйм и сез мине гафу итсәгез мин үз фикеремне урысча әйтеп карыйм. Мөмкин. Лично для меня этот проект как проект попытка создать в татарском контексте элементы современного искусства. Что это такое лично для меня? Вот татарское искусство, к счастью или к сожалению, как факт, существует как, можно сказать, в чем-то пока что застывшая некая субстанция, которая бесконечно интерпретирует тексты. А современное искусство — это не столько интерпретация текста, а сколько работа с контекстом, временем и со смыслами их, попытка тем или иным способом друг с другом скомпилировать, чтобы создать новый смысл. Вот. И вот этот текст, который я прочитал, и с Оскаром, когда тоже обговаривали музыкальные треки, которые могли бы использоваться, мне кажется, что форма современного искусства, которая в дискурсе татарской культуры сегодня, мне кажется, это будет невероятно интересным экспериментом и даст нам возможность посмотреть на реакцию, насколько мы адекватны современному миру, насколько наш народ адекватен современному миру, и насколько он заинтересован в каких-то новых, необычных проектах. Менә шундый фикер минем туды, җегетләр белән сөйләшкәндә, үзем фикер йөрткәндә, кайсы вакытта урамда барасың, раз тик торганда шундый фикерләр чыга, моны ничек күрсәтик, тегене ничек күрсәтик. Бу чиста эксперимент, минемчә. Шуңар күрә һәрбер кешенең фикере, нинди фикер туа, безгә бик кызык булыр. Ниндидер фидбэк моның булса, бик шат буларбыз. Так что сез дә килеп карап, ниндидер фикерләр ясагыз, әйтсәгез, бик кызык була. Без аңларбыз, дөрес юлда барабызмы, дөрес адым ясыйбызмы, җираграк китергәме или яңа юл табыргамы. Менә шул. Исеме дә шул эксперимент, чөнки гадәттә исем алына, ну, теге төп бәлки мәгънәсен, каяндыр ниндидер күренешне, яисә исемне, кешеләрнең исемен кулланыла. Монда исә ку дигән сүзнең 4-5 мәгънәсе бар. Һәм бөтенесен дә кулланыла спектакль өчен. Беренчесе, теге ку сүзе фигыльдән дә килә ала. Тамашачылар безне куып чыгарамы, юкмы, бәлки мәгънәсендә. Кемнедер куырга кирәк, бәлки кемдер шулай дип аңлый ала. Аннан соң ку дигән сүз бушлык. Нидә татар телендә, иске татар телендә дип әйтеп, бәлки хәзер кулланган бик күргәнем юк. Üçüncü мәгънәсе ку гөмбәсе бар. Бу нидә агачларда теге туртавик бар бит, үсә. Аның ку гөмбәсе диләр татарча. Аннан соң минем бик яраткан, бәлки 4-5 иң яраткан фильмнарның берсе Кинзадза, анда штан төсенә карап, ничә тапкыр ку әйтергә кирәклеген нитәләре, билгеләре, шундый бер стратифицированный бер җәмгыять бар. Айрым слойлар, айрым бер планетадагы кеше икенче планетага анда бөгелергә тиеш һәм ку диергә тиеш. Бер тапкыр, ике тапкыр, ике тапкыр иң күп. Или үч бар инде, хәтерләмим инде. Вот, ул мәгънәсендә чыгарып була. Кем нәрсә ярата, менюдан шуны сайлый ала. Рәхмәт. Хәзер журналистларның сорауларына күчик. Рәхмәт итегез. Рүзилә. Менә бу мәгънәләргә тагын дәвам итеп, яңа культура министрына да посыл юкмы монда? Чөнки ку дигәндә аны культура дип аңларга мөмкин түгелме? Юк, андый мәгънә юк иде, ләкин теләсәгез мин дә үземнең фикеремне әйтә алам.
Рәхмәт. Ну, менимчә, гомумән, культура белән идарә итү ул бик авыр әйбер һәм уңышсыз әйбер. Гомумән, безнең җәмгыятьтә хәзерге дәүләт төзелешендә культурага түгелгән акчаның эффекты бик әз. Минемчә, шуңа ну, министрлык булмасын да дип әйтеп була инде. Ну, ләкин мин бит реалист, шуңа күрә яңа министр минемчә иң мөһим әйбер ясарга тиеш, иң мөһим әйбер ул грантлар системасын булдыру. Әйбәт шундый независимый жюри, бәйсез жюри кирәк обязательно. Аның арасында мәдәният турында язган журналистлар да барга тиеш, мәдәният белән шөгыльләнгән яшь кешеләр дә, бәлки анда 50-не узган кешеләрнең саны ничектер квотированный булырга тиеш, чөнки хәзерге мәдәниятне алар аңлап бетерми, аларга анда оксимирон дисәң, анда белмим, ниндидер сүзләр әйткәндә, ну, мин үзем теге күбрәк гыйлем белән шөгыльләнгәч, бер җирдә батыл сүзен әйтеп чыккан бер кем аңламады. Шуңа мин әле бу Мәскәүдә анда кешеләрнең әзрәк теге мәдәният дәрәҗәсе югарырак. Бездә инде гомумән түбәнрәк, шуңа минемчә менә бу шундый система булдыру, бәлки анда ярты елга җыела шундый комиссия, алар бер 50-ләп проектны карый, кемгәдер акча бирә, кемгәдер бирми. Аннан соң гади, ләкин шундый әйбәт отчет формасы булырга тиеш. Икенче кругта нәкъ шулай ук, теге бер үк кеше ияләшкәч, мин дин күрәм, анда 20-шәр, 30-шәр ел кешеләр бер үк әйбер белән шөгыльләнә. Алар анда гафу итегез, сасы бетә, ничектер эшере бетә, ләкин бер шул өйрәнгән рельс белән бара да бара. Ул безгә берәй дә китерми, акчасын ашый. Акча бик күп түгел дәүләттә. Менә нигә карасак, мәсәлән, Мәскәү бюджетын белән чагыштырсак, Рәсәй белән күп түгел. Ул күп булмаган әйбер, минемчә, ниндер яңалыкка, бәлки гел ни ясарга кирәктер. Менә 50% без ияләшкән ниләргә, сәнгать формаларына 50% төрле яңа инициативаларга, шул ук Нурбәкләргә, яңа ниләр белән, проектлар белән, рок спектакльләр буларга мөмкин, белмим, анда кемдер моноспектакль ясарга мөмкин, кемдер синти-поп перформанс ясарга мөмкин, татарча төрле әйбер буларга мөмкин. Һәм менә шундый система булганда, министр үзе сайламый, кемгә акча бирергә. Министр шушы бирелгән акчаның бәйсез буларак һәм коррупциясыз. Ул бит коррупция, акчаны урлау дигән сүз түгел. Коррупция, инглишчә тәрҗемә итсәк, нәрсәнең дөрес эшләмәвен күрсәтә. Менә шушы система, шушы процедура дөрес эшләргә тиеш. Һәм моны бөтен кеше ничектер үтә күрмәле барга тиеш бу система. Минемчә, иң мөһим әйбер шул. Инде үзенең министрның каян килеп чыкканы, нәрсә белгәне, ну, мәдәният белән таныш булса әйбәтрәк инде, әлбәттә. Ләкин минемчә, ул менә шундый идарә эшчелектә ниндер яңалык кертергә тиеш. Моны иске буын вәкилләре эшли ала дип мин ышанмыйм. Менә бу яңа юнәлешләр турында сүз чыкты. Яңа юнәлешләр булдырырга кирәк дигәндә, без аудиторияның әзерлеген дә исәпкә алырга тиешме? Безнең аудитория, татар халкы әле әзерме яңа юнәлешләрне кабул итәргә? Башта әзерлеген көтәргәме? Соңыннан проектлар тәкъдим итәргәме? Әллә проектлар тәкъдим итә әзерләргәме? Әскәр җавап бирсен. Әскәр. Яркий представитель. Әскәр кызык, Йолдыз, сезнең дә фикер кызык. Миңа тоела киресенчә булырга тиеш. Кеше әзер булмаса, син ниндидер яңа эшеңне күрсәтергә тиешсең. Ничектер аны тәкъдим итәргә кеше аптырасын өчен. Аптырасын, ничектер читтән карап торсын, бу кирәкме, нәрсә бу дип. Шундый сораулар чыгарга тиеш. Инде аннан соң күренә инде бу эш кирәкме, юкмы, кайда барачак, нинди алдагы адымнары булачак. Аптыраудан бигрәк бит әле без тәнкыйть күрәбез күп очракта. Менә ул тәнкыйть иҗат кешесенең күңелен төшермиме? Татарга бу хас түгел дигән тәнкыйть мәсәлән менә бик киң таралган.
Минем өчен иң җылысы кеше, килгән кеше безне яхшы итеп очраса, без аларга ачылабыз ныграк. Шуның өчен шунда инде иң рәхәте. Калганы кирәкмәстер. Калганын исәпкә дә алмыйсың сен. Алмыйбыз. Йолдыз, синең фикердә кызык булмайды. Миңа калса, берничек тә әзерләп, аудиторияны әзерләнеп булмыйдыр, ничек әзерләргә мөмкин аны. Белмим, мәктәпләрдә укытыргамы? Ничек тренинглар үткәрергә, анда гауганы тыңларга барыр алдыннан. Ну, мөмкин түгел әйбер миңа калса, һәм шул юнәлешләрнең килеп керүе күзе әкрен-әкрен генә тәрбиялидер миңа калса, яисә анда әйтик, бер төркем булдыра, шушы әйбергә, шушы күренешкә сусаган төркем. Һәм әкрен-әкрен генә аның аудиториясе үсәдер дип уйлыйм. Тәнкыйтькә килгәндә, белмим, бездә эшләмәгән кешене генә тәнкыйтьләмиләр. Әгәр дә теләмисең икән, тәнкыйть итәргә тик кенә утырасың. Менә Калиб яңа буын җыены бит инде оешканга озакламый 10 ел була. Һәм ул инде. ну, шактый вакыт эшләп килә һәм менә син әйттең бит, мин уйлыйм, аудитория әзерләнер әкрен генә дип. Шул процессны син күзәтәсеңме? Аудитория үзгәрәме ул? Менә син башлаганда, менә хәзер аудитория нинди? Кайсы үзгәрде? Ну, мин менә мәсәлән Калиб мисалында гына әйтеп китәм. Беренче кичәләрне искә алсак, мәсәлән, беренчеләрдән булып без Анна Ахматованың тәрҗемәләр китабын тәкъдим иткән идек. Һәм анда ярты залда юк иде кебек шикелле миңа. Ну, хәтерлим, буш иде зал. Һәм теге караңгы булганга гына бик рәхәт булды эшләү, кешене күрмәгәнгә. Хәзер кайбер спектакльләрне икешәр тапкыр уйнарга туры килә, чөнки залга кеше сыймый. Белмим, бәлки бу ул теге безнең аудиторияны әзерләү генә түгел, ул сезнең дә аудиторияны әзерләү бит. Чөнки без эшлибез нәрсәдер, сез аны җиткерәсез, аңлатасыз, һәм сез дә аудиторияны әзерлисез булып чыга, журналистлар әзерли, һәм бергәләп менә шулай ничектер тәрбиялибез булай. Рәхмәт. Сорауларыгыз бармы тагын? Рейха? Идел журналы. Спектакль булгач бит аның сюжеты булырга тиеш. Юкса ул гади рок-концертына гына кайтып калачак. Сюжеты нәрсәдән гыйбарәт? Сорау кемгә? Ничек булса да ярый. Илшат? Җавап бирәсең. Классик сюжет юк. Бер герой теге белән башлап, бер герой белән бетә дип әйтеп булмый. Шул ук вакытта дип әйтеп тә була. Менә 7 эпизодтан тора, яни спектакль һәм ул эпизодларның эчтәлеге бер-берсен тамамлый, ләкин бер үк сюжет дип әйтеп булмый. Менә ул эпизодлар эчендәге ниндидер вакыйгалар бер-берсеннән бәйле түгел. Ләкин минемчә килгән кешенең күпчелеге, бәлки бөтенесе, аның ниндидер бер гомуми сюжет, мета сюжетта барганын аңлар дип ышанам. Ни өчен менә бу спектакльне күрсәтер өчен Камал театры сайланды? Ну, без Йолдыз Гүзәл белән сөйләштек. Мин шундый менә фикер бар мәйтәм. Спектакль уздырабыз, кайда ясарга мөмкин? Сиңа ошыймы бу Калибләр ошатты һәм без икебездән ничектер Камал театрындагы кеше зал иң әйбәт булыр дип уйладык. Анысы мин Әскәр белән сөйләштем, анда звук әйбәтме? Алар вроде нормаль диделәр. Шуңа бәлки теге группада булган, шул вакытта ниндидер текстларда укылган урын иң җайлысы шул Камал театры дип уйлыйм. Һәм гомумән Камал театрында ниндидер ни бар? Җылы тойгылар бар бездә һәм татар
сәнгатендә нәрсәне күрсәтеп була, менә булар эшли һәм буларның дәрәҗәсе югары дип, минемчә театрдан башка тагын нәрсә бар? Шул театр гына бар инде, шуңа бик ни. Һәм Камал театры һәрвакыт ачык булды. Ниндидер тәҗрибәләргә һәрвакыт безгә зал биреп, шулай һәр идеяны күтәреп алып баралар һәм аларга рәхмәт аның өчен. Әлбәттә без шуңа күрә Камал театрын сайладык. Әгәр дә тәҗрибәгез уңышлы булып чыкса һәм аудиторияны шатса, ул яңадан тагын куелачакмы? Ул хакта уйлыйсызмы сез? Рәмис? Безнең беренче фикер шуны эшләп карарга. Без репертуар спектакль булыр дип фикер әле юк. Безгә кызык моны эшләп чыгарга бер мәртәбә. Ничек әйләнеп чыгар, кем белә? Әгәр Ходай Тәгалә насыйп итсә, мөмкинлек булыр. Алла берсә дип шулай дип уйлыйбыз. Сезнең командада аңлавымча менә классик театрда булган белгечләр юк. Режиссер белемең юк, Илшат, синең шулай бит? Бу беренче тәҗрибә режиссер буларак. Менә бөтенләй театраль белгечләрсез бу эшне эшләп чыгу авыр түгелме? Белем җитмәү сизелмиме? Әллә киресенчә менә ирекле иҗат итү кулайрак вариант дип саныйсызмы бу очракта? Без просто куражимся инде. Үзебезнең нигә сәләт дәрәҗәсенә күрә дигән сыман. Классик спектакль яза белсәм, бәлки ясамас идем. Белемем булса, бәлки. Нидә? Яңа татар драмасыларында нәрсә дип аталыр бәйге? Яңа татар пьесасы. Пьесасы, ай драмасы түгел. Анда яңа драма юктыр, бәлки, белмим. Минем шундый не бар инде. Без бит моны зур ниндидер вакыйга, ниндидер сәнгатьтә бер ачыш дип тәкъдим итмибез. Бу эксперимент. Экспериментны кеше шатырмы, шатмасмы? Театрда да театр нигә карамастан минем моңча әйткән сүзгә югары дәрәҗәдә эшли. Минемчә театрда да ниндидер ни булырга тиеш. Үзгәрешләр, ул бит иске классик театрның бетергә тиеш дигән сүз түгел. Менә мин хәзер инде 6нчы ел Мәскәүдә яшим, төрле театрларга йөргәнем бар. Анда Большой театрда бар, бәлки йөзләгән, дистәләгән точно инде классик жанрда эшләүче театрлар бар. Шул вакытта анда театр док бар, анда Гоголь центр бар. Минем иң яратканы үземә Гоголь центр. Алар шундый менә эксперименталь әйбер ясыйлар, музыкаль ни куялар. Бездә гомумән анда әйбер юк. Минемчә, без менә хәзер аудитория турында сөйләштек, әйме? Безнең аудитория, театр аудиториясының кызганычка каршы картырак кешеләр күз алдылар театр дигәч тә. Яшьләр килә әлбәттә, ләкин һаман шушы ни белән бара. Технологиялар үзгәрә, матур анда декорациялар ниләр, ләкин менә үскән яисә үсеп килә торган буын, алар бит татар мәдәният эчендә яшәмиләр. Алар бит урыс телле, инглиз телле мәдәният эчендә яшиләр. Шуңа менә ул ничек иске иҗат китеп бара сәнгать, яңасы бик әз килә. Ул яңасы килмәгәч, шулай буын белән ул татар сәнгате дә, татар мәдәнияте дә китеп бетәчәк дигән шундый бер ни бар? Яңау, мин моны теләмәс идем. Шуңа минемчә ни хәтле эксперимент булалар, шуның хәтле булырга тиеш. Күп кеше нитеп утыра, тәнкыйть бик әйбәт әйбер, чөнки ул кем Бернард Шоу әйткән иде, любое упоминание это пиар, кроме некролога дип. Вот, шуңа минемчә бөтенләй бер дә булырга тиеш, тәнкыйди дә, мактау да, ни дә. Ләкин менә күп кеше әйтә, менә булар дөрес эшләми, булар булай эшләргә кирәк, эшләргә кирәк. Ул да эшләп кара. Менә мин Шәркият белеме институтында академия науктада эшләп, алдында эшләп карадым. Миңа калса, бу бик үк яңа әйбер түгел, яшьләрнең әйтик профессиональ белеме булмаган яшьләрнең мәсәлән театрга алынуы, шул ук
узган гасырның 20нче елларын искә алсак, шул Гадел Кутуйлар да шундай әйберләр эшләп караганнар. Аларда да булган һәм беренче теге сайтны ватканчы берәүдә хакер булмый бит инде. Аннары гына хакер булып китә. Шуңа күрә эшләп карамыйча берәүдә режиссер булып китми. Менә шундый эшләп караулар кирәктер бәлки башта. Рәхмәт, Рузилә, сорау. Минем аңлавымча монда беренче чиратта продукт түгел, кызыклы шәхесләрнең бергә җыелып эшләве һәм Сәетов янында җыелуы дип аңлыйм инде. Монда мине Йолдызның вазифасында нәрсәдән гыйбарәт аңлап җитмәдем. Чөнки ул аны шагыйрь буларак кулланыламы, әллә аны башка максатта гына файдаланабыз. Һәм тагын бер сорау сразу биреп куям. Монсы Илшатка була. Менә Google Центр дидегез. Казанда менә шундый эксперименталь площадка юк татар яшьләре өчен. Бу Әлифнең куерга орын булмауда шуны күрсәтте. Менә андый площадканы татарга кем оештырып бирергә тиеш? Дәүләт оештырып бирергә тиешме? Әллә нинди бер шәхес табылып, ул аны үзе башкарып чыгарга тиешме? Һәм ул үзен коммерция яктан аклый алачакмы андый площадка? Йолдыз. Йолдызның вазифасы монда диде Илшат теге бүлмәдә утырганда менеджер гына инде ул. Шуңа күрә мин менеджер гына. Иҗади яктан, мин үзем ничек аңлыйм, менә без сөйләштек аудитория турында һәм иҗат төркемнәре һәм матбугат чаралары турында минем вазифам дип аңлыйм инде. Мин үземчә менә шул аудиторияны булачак спектакльгә әзерләү, бераз гына таныштыру, юнәлеш бирү, кайсы якка таба әзерләнеп килергә шу спектакльгә. Менә шулай. Булачак турында син әйтәсең. Илшат. Мен бұл сұрауға да әзірек жауап берейін. Мен өзім жазған текстіні Йылдыздан оқытырға ұят меға, потому что Йылдыз профессионал һәм шағирә. Мен белән сакланам, шындап. Татарны уялу бетерә менә. Әгәр дә ул сораган булса, мин укыр идем. Мен сұрадым анан соң, сен әйтмә. Вот, шуңа не қалып, менеджер деп емтейін шағыртып айттым. Қалып инде аның менеджменті шул не көбірек ижади кішілеріне білән театрны бәйләу, нендер өзі біз аңламаған нәрсе эшләгәнне аңламаған аңлату, менімше ол тоже шул неге керә инде. Площадка кирәк әлбәттә. Кім эшләсә дә әйбәт. Моны безнең Татарстан Җумһурияте дигән әйбер бар әле. Шуның өчен ул эшләргә тиеш беренче чиратта. Ләкин нинди эшмәкәр табылып эшләсә, ансы да әйбәт, тагын да әйбәтрәк, чөнки дәүләттән бәйле булган театрның шикләре нирәк, тыгызрак, теге эшмәкәргә бәйле булган инициативалар, алар нирәк, әз генә самоцензурасы әзрәк була. Һәр вакыт моңа безнең начальник ничек карар микән дигән сораулар тумый. Бәлки теге бизнес эшмәкәрнең нидер, тоже кайбер фикерләре бардыр, ләкин алар гадәттә шундый әз һәм шәхси ниндидер фикерләр бар, алар гомуми нигә сәяси ниндидер икътисади әйберләргә кагылмый. Вот, шуңа минемчә бу әллә кашан кирәк инде. Без бу турыда 10 елдан күбрәк сөйлибез, шуны әйткәндә. Теге мин татарча сөйләшәм акциялары да бит инде шул нигә бәйле. Теге аны режиссерлык дип әйтеп булмый, ләкин андый проектлар мин теге ясаган бар, бәлки шул тәҗрибәдә ярдәм итәдер. Вот, менә хәзер белгәнем буенча инде берничә инициатив групп шундый яисә бер урынны, яисә берничә урынны сорап йөри. Безнең дәүләтебездән татар яшьләре форумы, Yummy Music, шул ук иҗади мөхитме, яңа иҗади мөхит Нурбекларның оешмасы. Буларны бәлки бер җирдә булдыру да әйбәттер, зуррак урын бирсәләр, анда бит инде мәсәлән бер зал, әйбәт зал җитә бөтен ни өчен. Анда бит теге 20 сәгать, 24 сәгать булмый концертлар. Шуңа һәр көнне булдырса да әле бик күп, менимчә, бик әйбәт булыр, ул көн сайын да булмас. Шуңа иҗат итү урыны, аны кую урыны,
ниндидер шундай яңа пространстволар, ул Мәскәүдә бик кызык инде анда. Артплейлар ясадылар, алар нәрсәләр бик минемчә Мәскәү тәҗрибәсе. Ул Мәскәү дип аны Мәскәүдә уйлап чыгармыйлар инде. Алар Көнбатышта күрә, ләкин Мәскәү безгә якынрак һәм илнең баш каласы. Шуңа иң әзеннән шуңа карап та эшләргә кирәк яңа урыннар. Ниндидер теге кабинетлар, коридорлар системасын түгел, менә анда кирпич, лофт шикелле ниндидер ниләр белән тәрәзә, зур тәрәзәләр ниләр белән шундый кызык урын булганда да кеше ана барасы килә. Менә ул барганда ни дип уйламый. Так, монда бүген әлек нинди әйбер булачак, менә шундый спектакль. Аның нәрсәсе, мәгънәсе нәрсә, ул алай дип тә хәтта уйламый, ул белә бу урында кызык әйберләр була. Аның вакыты бар, менә белмим. Бәнчәм җомга кишләй әйдә шунда барабыз. Бәлки алдан ниндидер вакыйга белеп анда билет та алган буладыр. Ләкин шундый ниндидер тусовочный урын булса, бик шәп булыр иде һәм бу татар яңа сәнгатенә яисә сәнгатьтәге яңа экспериментларга бер этәргеч булыр иде. Рәхмәт. Тагын сорауларыгыз бармы, коллегалар? Сораулар булмаса, алайса матбугат конференциясын тәмамлыйбыз. Рәхмәт, хөрмәтле кунакларыбыз. Сезгә уңышлар теләйбез һәм спектакльдә очрашырбыз.